Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Ләйсән Ханова һәм бүгенге төп темалар хакында кыскача. Бик ясамаска да була инде ажиотаж оннан, потому что масканы үз кулымна да ясап була бит. Битлекләрдә вируска каршы препаратлар да юк, шәһәрдәшләрне дуңгыз гриппы куркыта. Мошенниклар турында ишеткәнем бар. Үземә дә еш кына смслар килә. Ярты миллион сум урлаганнар, мошенниклар шәһәрдәшләрнең банк карталарыннан акча салдыруны дәвам итә. Шәһәрдәшләр көн саен тормышларын куркыныч астына куярга мәҗбүр. Чаллы тимер юл станциясында җәяүле кичү юк. Моның өчен кем җаваплы? Балалар ризыгы игътибар үзәгендә, Чаллы мәктәп бакчаларында ашханәләрне тикшерәчәкләр. Орыш саламыннан ясалган әлеге тартмачыкны 2 атна ясарга вакыт кирәк. Мондый сокландыргыч эшләрне Илсия Вәлиуллина күреп кайтты. Кышсын табар дип уйлыйм. Рухи байлык сагында шәһәребез әдипләренең өр-яңа китаплары дөнья күрде. Шәһәрдә дуңгыз гриппы йоктыруның тагын 2 очрагы теркәлде. Берсе Мөслим районыннан 15 яшьлек кыз бала, икенчесе 57 яшьлек ир-ат. Гриппның иң көчле вакыты бу һәм киләсе атналарга туры килә дип белгечләр. Февральдә исә авыручылар саны кимергә тиеш. Исегезгә төшерәм, бу атнадан шәһәрдә карантин. Ул җәмәгать урыннарында битлекләр кию, профилактик чараларны актив куллануны күздә тота. Даруханәләрдә исә битлекләр һәм вируска каршы препаратлар юк. Гади оксалин мае да табып булмый. Шәһәрдәшләр редакциябызга шулай дип шалтыратты. Әлеге сүзләрнең дөрестлегенә хәбәрчебез Гүзәл Шихапова да инанды. Иң беренче без дәүләтнеке булган даруханәгә кердек. Биредә безне битлекләр дә оксалин мазида юк дип кире борып чыгардылар. Күршедә урнашкан икенче даруханәдә дә шул ук хәл. Соңгыларын иртән алып бетергәннәр. Цена не изменилась. Бәяләр үзгәрмәде. Иртәгә кайта, булай һәр вакытта да сатуда бар. Битлек 6 сум 50 тиен, ә оксалин мази 65 сум тора. 26-нчы мәхәлләдә урнашкан икенче даруханәдә дә безгә кирәкле товарлар юк иде. Әмма фармацевт югалып калмады. Вируска каршы икенче кыйммәтлерәк препаратлар тәкъдим итте. Арзанрак вариантлар да бар. Кефиру маз, оксалиновый маз. Эфир майлары оксалин мазе пинасол кулланып була. 2 сәгать сайын битлекләрне алмаштырырга кирәк. Вируска каршы препаратлар эшәргә, иммунитетны ныгытырга кирәк, кулларны юып йөрергә. 26 январдан шәһәрдә карантин кертелде. Белем бирү учреждениеларында махсус процедуралар уздырыла. Барысына да битлекләр киеп йөрергә киңәш итәләр. Бу чир таралмасын өчен кирәк. Так, надеюсь на себя. Никогда не одевала в жизни. Марлю несколько слоев нужно. И все. Ну, для профилактики, вон, хотя вакцины мазить нету, нигде в городе нету. Сколько вы ищем? Бер нинди дефицит күргәнем юк, менә хәр. Бер айлы ситсем, юлкада егылганнан бирле. Бүтән юлкада Безнең иҗат төркеме 4 даруханәдә булды. Нибары берсендә генә битлекләр сатуда бар. Анысында бер кешегә 5тән артыкны сатмыйлар. Ә оксалин мазе иртәгә генә кайтачак. Фармацевтлар шәһәрдәшләргә борчылырга урын юк ди. Шуның өчен бик ажиотаж можно, бик ясамаска да була инде ажиотаж оннан, потому что масканы үз кулымна да ясап була бит. 8 кат марлы белән тигеп 4 яктан резинка белән бәйләп куеп була. Юып, үтүкләп, ул многократно да использоваться дип була бит. Даруханәләрдә грипп вакытында бәяләрне махсус арттырмадык дисәләр дә, бәяләр аерыла. Мисал өчен берсендә битлек 5 сум 50 тиен торса, икенчесендә 6 сум 50 тиен. Оксалин мае 33 сумнан 65 сумга кадәр акчага кысан булса, кыйммәтле даруларның аналогын сатып алырга мөмкин. Иң мөһиме, авыру билгеләре сизелүгә үк, кеше күп булган урыннарда йөрмәскә, иң яхшысы больничный алырга киңәш итә табиблар. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Гыйнварда гына да 10-дән артык кеше банк карталары аша ялган юл белән акча салдыручы мошенниклар кулыннан зыян күрде. Гомуми зыян ярты миллион сумны тәшкил итә. Әлеге проблема һаман актуальлеген югалтмый. Узган ел хукук сакчыларына 400-гә якын кеше мөрәҗәгать иткән иде. Ичке эшләр идарәсендә үткән матбугат конференциясендә әнә шундый саннар китерделәр. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Кагыйдә буларак мошенниклар банк картасыннан акча салдыруның 3 юлын куллана. Беренчесе мобиль банк кушымтасы аша. Мондый юл аеруча популяр. Икенчесе мобиль телефонга вируслы СМС һәм ММС хәбәрләр аша үтеп керү. Һәм өченче юл банк клиентлары үзләре финанс учреждениеләренең рәсми булмаган сайтларына кереп, логин һәм парольләрен калдыра. Начинается от 1000 рублей до 15. 1000 сумнан алып 15 000 сумга кадәр акча салдырудан башлана. Кайберәүләрнең карталарыннан 80 000 сумга кадәр акчалары югала. Мошенниклар зур булмаган суммаларны төрле исәп-хисап счетларына күчерә. Хокук саклау органнарын бутар өчен шулай эшлиләр.
значит. Узган 2015 ел ішінде шәһәрдәшләр картасынан җәмгысе 2 миллионнан артык сум акча югалган. Мошенниклар турында ишеткәнем бар. Үземә дә еш кына смслар килә. Мин ул смскаларны шунда ук битерәм. Җавап бирмәм. Нигә дә иптәшемә дә балаларга да андай мошенниклар белән очрашырга туры килмәде. Но мин шуны әйтәм, үзегезнең номерыгызны рекламный кампанияларга калдырмагыз. Тиз генә акча ала торган агентстволарга калдырмагыз. Мондай мошенникларның эзенә төшү бик авыр ди хукук сакчылары. Күптән түгел Чаллыда шикле түбән кама яшәүчесен тоткарладылар. Ул чүп савытларыннан тиешле парольләр язылган чеклар җыйган вакытта тотыла. Яшь ир-егет чит исәп-хисап счетларыннан 80 мең сумны кулга төшерергә өлгергән. Хәзер 3 очрак буенча үз гаебен таныган, тиздән суд булырга тиеш. Вышли таким методом, то что... Видео аша әлеге чекларны кем алуын ачыкладык. Аннары әлеге мошенникның эзенә төштек. Мошенниклар кармагына эләкмәс өчен белгечләр берничә юл тәкъдим итә. Беренчедән, банк терминалыннан алынган чекны ташламаска, анда шәхси мәгълүмат саклана. Икенчедән, таныш булмаган номерлардан килгән SMS хәбәрләрне ачмаска, юк итәргә кирәк. Иң мөһиме игътибарлы булу дип кисәтә белгечләр. Фәрида Сабирҗанова, Константин Величко, Алексей Иванов, Яңалыклар. Тимир юлларда җәяүлеләр өчен кичү урыннарының саны артачак. Аларның барысына да утлар һәм тавыш сигналлары куелачак. Әлеге чаралар кеше якынлашып килүче поездларны вакытында күреп алсын өчен кирәк. Республикада мондай җайланмалар саны 23, әмма Чаллы тимир юл станциясында җәяүле юлы бөтенләй юк. Шәһәрдәшләр көн саен гомерләрен куркыныч астына куя. Аруча бакча сезоны башлангач. Яз җиткәч соң булырга мөмкин, чарасын алдан күрергә кирәк дип шәһәрдәшләр бездән ярдәм сорады. Кышын кар өемнәре аша көзен һәм язын саз йөреп бакчачылар үз участокларына барып җитә. Монысына шәһәрдәшләр өйрәнгән инде. Әмма станциядә җәяүле юлы булмау аркасында тимир юл аша чыкканда гомереңне куркыныч астына куярга туры килә. Автостанция артында 8 бакчачылык ширкәте урнашкан. Люди идут пешком. Кешеләр җәяү бара, кайча кулларында зур сумкалар була. Тизрәк бакчаларга барып җитәсе килә. Автобуслар 1 майга кадәр йөри. Алар да безнең бакчага кадәр барып җитми. Моннан җәяү бару җайлырак. Әгәр товар поезды тимир юлда тора икән, ерак араны үтеп составына әйләнеп узасың, яки поезд астыннан чыгарга туры килә. Тамара Лосева бу сукмакны яхшы белә, энергетик ширкәтендә 10 ел элек җир сатып алган. Соңгы елларда кышны да шунда уздыра, шәхси транспорты юк. Якында урнашкан ашамлыклар базарына барганда тимир юл аша узырга туры килә дип бакчачы. Летом вообще каждый день. Җәен көн саен шул юл аша йөрибез, көзен дә кышын да йөрергә туры килә. Өйгә кайтканда юлда состав тора, ул бик озын, аны әйләнеп үтеп булмый. Шуңа күрә поезд вагоннары астыннан узабыз. Куйбышев тимир юлы идарәсендә бу проблема хакында беләләр, бирдә җәяүле юлы кирәк дип килештеләр алар. Әмма җир өстеннән яки җир астыннан кичә юлы ясау технологик процессларга зыян салачак дип белгечләр. Чөнки бу урында товар ташучы поездлар туктый. Проблеманы чишүнең бердән-бер юлы өстән күпер төзү, әмма бу эшне башкаруда җирле хакимият тә ярдәм итәргә тиеш ди тимир юл белгечләре. Алар башкарма комитетка мондый мөрәҗәгать белән берничә тапкыр чыктык ди. Бүген бездә рәсми рәвештә башкарма комитетка сорау җибәрдек. Аңа җавап закон нигезендә 30 көн эчендә килергә тиеш. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, Яңалыклар. Балалар ризыгы игътибар үзәгендә Чаллы мәктәп бакчаларында ашханаларны тикшерәчәкләр. Орыш саламыннан ясалган әлеге тартмачыкны 2 атна ясарга вакыт кирәк. Мондый сокландыргыч эшләрне Илсия Валиуллина күреп кайтты. Рухи байлык сагында шәһәребез әдипләренең өр-яңа китаплары дөнья күрде. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Открылся новый современный клуб единоборств. Набираем группы для занятия в секции бокса и кикбоксинга от 7 лет. По адресу город Набережные Челны, проспект Мира, 904А. Семейная клиника «Тонар». Более 50 медицинских направлений, современная диагностика и методы лечения, собственная лабораторная база, 56 практикующих врачей, 12 лет на рынке медицинских услуг. Клиника «Тонар». Здоровье в каждую семью. Звоните 74 77 74.
Мотоцикл, снегоход, автомобиль могут стать твоими. Спеши получить купон участника акции в сети АЗС Наиком. И 30 января в прямом эфире телеканала Челны ТВ смотри розыгрыш ценных призов от АЗС Наиком. Сіз туры эфирда яңалыклар тапшырын карыйсыз, біз дәвам итәбез. 42-нче комплекста агулык калдыкларын ташлау өчен куелган контейнерны алганнар. Хәзер шәһәрдәшләр кулланылган батарея һәм энергия саклаучы лампочкаларны кая ташларга белми. Билгеле булганча, бер батарея 20 квадрат метр җирне зарарлый ала. Ә инде трөкмешле лампа ватыла икән. Бу беренче чиратта кеше организмы өчен зыянлы. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына да шәһәрдәшләр борчылып шалтыратты. Энергия саклаучы лампочкалар бер капчык җыелгач, Александра Алексеева аларны гадәттәгечә 42-нче комплекста урнашкан контейнерга илтеп ташларга була. Ул паритет идарә итү компаниясе офисы янында урнашкан. Тик шәһәрдә шуны күнегелгән урында тапмый. И к своему удивлению обнаружил, что это Коммуналчыларга шылтыратып карадым, тик миңа беркем дә хәлне аңлатып бирә алмады. потом в управляющую компанию. Борчулы шәһәрдәшләрнең соравына җавап эзләп, без паритет идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Было раньше контейнер. Әйе, элек контейнер тора иде, тик анда зарарлы калдыкларны гына түгел, бөтен чүпне дә ташлый башладылар. Машина белән туктап, контейнер янына ук куеп китүчеләр дә булды. Прямо около контейнера, даже не в контейнер. Зарарлы калдыклар зыян салмасын өчен контейнерны алып куярга булганнар. Паритетның аларны утилләштерү өчен Идел буй экология компаниясе белән килешүе бар. Тик шулай да бүгенге көндә батарея һәм янган лампочкаларны кая ташларга дигән сорау хәл ителмәгән. И хочется жить. Чиста шәһәрдә яшисебез килә. Трөкмешле лампаларны ташлап калдырмасыннар иде. Һаваны бит балалар да үзебездә сулыйбыз. Зарарлы калдыкларны юридик затлар белән килешү нигезендә утилләштерәләр. Ә инде шәһәрдәшләр батарея һәм лампалардан бушлай да котыла ала. Махсус контейнерлар куелган урыннарның адресларын сез экранда күрәсез. Лесен Ханова, Римма Алексеева, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолыда балалар бакчалары һәм мәктәп ашханаларын зур тикшерү көтә. Хәзер учреждениеләрдә санитар кагыйдәләр үтәлешенә Россельхознадзор идарәсе белгечләре контрольлек итәчәк. Исегезгә төшерәм, быел Балтач районында балалар агулану факты теркәлде. Әлеге хәлдән соң бөтен республика буенча бакча һәм мәктәпләргә контроль көчәйтелде. Россельхознадзор белгечләре Актаныш Эгерҗедә булып кайтты инде. Кагыйдә бузулар бар. Алар нигездә нәкъ менә азык-төлек блокларында санитар нормаларны үтәмәү белән бәйле. Чиратта исә Чаллы. Предусмотрена проверка. Шәһәрдә берничә мәктәп һәм бакчада тикшерүләр уздырачакбыз. Ләкин алар план буенча бары тик ноябрь аена гына билгеләнгән. Тик бу планнан тыш тикшерүләр үткәрелмәячәк дигән сүз түгел. Алар шәһәрдәшләрнең мөрәҗәгатьләре һәм шикаятьләре буенча оештырыла. Балалар бакчалары һәм мәктәп ашханаларында кимчелекләр бар икән, ата-аналар бу хакта Россельхознадзор идарәсенә хәбәр итә ала. Телефоннар һәм электрон почтаны сез экранда күрәсез. Хәтер җибе. Шәһәребез шагыйрәсе Әлфия Сыддыкованың нәкъ шул исемдәге китабы дөнья күрде. Ул 500 дәнә тираж белән Казан типографиясында басылып чыкты. Анда авторның төрле елларда иҗат иткән шигырьләре һәм нәсерләре бер юлы 2 татар һәм рус телләрендә тәкъдим ителә. Әсәрләрне рус теленә шәһәрдәшебез Вера Хәмидуллина тәрҗемә иткән. Татарлар гына түгел, татар телен белмәгән татарлар да, рус телле кешеләр дә очрашуларда бик күп сораулар бирәләр һәм инде рус телендә дә чыгышлар ясауны сорыйлар. Шуңа күрә менә шуны исәпкә алып эшләнгән китап. Һәм инде ул үз кешесен табар дип уйлыйм. Монда инде фәлсәфи шигырьләрдә, мәхәббәт турындагы шигырьләрдә, гомумән илкин хакында, язмыш хакындагы шигырьләрдә тупланган. Тормыш көрәш һәм сынаулардан тора. Язучы Саҗидә Сөләйманова премиясе лауреаты Ак чәчәкләр фильмының сценарий авторы Айгөл Әхмәтгалиева шулай ди. Бүген ул Күңел радиосында кунакта. Шәһәрдәшебезнең әле генә табадан төшкән Баланнарда бал тәме китабы нинди генә шартларда да кеше булып калу кирәклеге хакында. Басмага 3 әсәр: Таллыкүлдә былбыл бар, Тузганак керфеге повестлары һәм Баланнарда бал тәме хикәясе кергән. Аларның геройлары барысы да чын тормыштан. Бүгенге көн тормышыннан алынган геройлар, бүгенге проблемалар, гаилә мәшәкатьләре, гаилә проблемалары һәм ни аяныч хатын-кызлар арасында таралып килә торган ичкечелек күренеше һәм шул сәбәпле барлыкка килгән фаҗигаләр, гомумән тормыш-көнкүреш темасы китапта урын алган.
Татарстан дини назараты 2016 елны Хәнәфи мәзһәбе елы дип игълан итте. Хәнәфи ул хәзергәчә яшәп килгән 4 мәзһәбнең берсе. Аңа Нугман Әбу Хәнифә нигез салган. Аның тарихи чыганаклары нинди? Бу хакта тулырак кыйбла тапшыруында карагыз. Алып баручы Римма Әхмәтова Ак мәчет мәдрәсәсе директоры урынбасары Рафик хәзрәт Миннәхмәтов белән бу хакта әңгәмә корды. Мәзһәбләр дүртесе дә дөрес, кайсы мәзһәб буенча да укыса намазы дөрес була, ләкин имамнар, мәзиннәр һәм мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә укыту алып барылырга тиешле. Безгә Әбу Хәнифә мәзһәбе буенча, чөнки бердәмлек тиешле. Әгәр төрле мәзһәб булса, аны күрәбез инде. Мөселманнар арасында сугышлар, ниләр, алар бөтенесе дә шушы бер тәртиптә, бер фикердә булмау сәбәпле. Кыйбла тапшыру иртәгә безнең телеканалда 18 сәгать 50 минутта эфирга чыга. Курчаклар, картиналар, тартмачыклар барысы 500-дән артык үзенчәлекле эш. Алар җәй көне җыелган гап-гади арыш саламыннан ясалган. Әлеге матурлыкны хәбәрчебез Илсия Вәлиуллина күреп кайтты. Шаулап торган кайнар суны без җәй көне җыйган арыш саламына куябыз. Һәм ярты сәгать дәвамында шулай парландырып торырга кирәк. Ярты сәгать тотканнан соң саламны кисеп, үтүкләп, аппликациялар һәм үреп төрле күләмле үзенчәлекле эшләр ясый Наилә Сабирова. Моның белән 20 ел элек үзлегеннән шөгыльләнә башлаган. Беренче эшләре картиналар. Соңра Киров өлкәсеннән килгән остадан саламнан үрү техникасына да өйрәнә. Иҗатында милли темалар күп урын алып тора. Картиналарында һәм күләмле әсәрләрендә татар кызлары сыннары, милли бизәкләр урын алган. Менә бу татар кызы миңа авыл кызларын хәтерләтә. Мин аның һәрбер элементын үреп ясарга омтылдым. Аның башында колфак, алъяпкыч, барысы да алар үреп ясалган. Бу эшне бер 5 көн дәвамында эшләнелә менә бу эш. Наилә Сабированың барлыгы 500-дән артык эше бар. Тартмалар, курчаклар, кош-кортлар. Менә бу Сөембикә картинасын югары уку йортында укыган вакытта диплом эше итеп башкара. Аны ул ел ярым эшли. Элегрәк салам техникасына күчкәнче макраме техникасы белән төрле шкатулкалар үргән. Бүгенге көндә дә яңа шөгыль үзләштерә. Мин соңгы вакытта гобелен техникасы белән өйрәнә башладым. Авылда туып үскән кыз буларак күбрәк авыл тормышы темасын яктырта. Халыкара республика бәйгеләрендә катнаша. Эшләре күргәзмәләргә куела. Укучылары хәтта дәресләрдән соң өенә килеп дәресләр ала. Наилә Абдуллина безгә саламнан картиналар ясарга өйрәтә. Мин бу кошны аның белән ясадым. Белгән һөнәреңне балаларга өйрәтү иң куанычлысы. Эшләрем аларда соклану уята ди Наилә Сабирова. Хыялы төрле төсләрдәге җипләрдән зур картиналар үрү. Илсия Вәлиуллина, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Һәм спорт турында. Бу көннәрдә Пенза шәһәрендә кызлар һәм малайлар арасында җиңел атлетика буенча Россия беренчелеге бара. Ярышларда илнең төрле шәһәрләреннән 500-дән артык спортчы катнаша. 16 яшьлек шәһәрдәшебез Дмитрий Елисеев 60 метрлы дистанцияга йөгерү буенча җиңү яулады. Шул рәвешле ул спорт мастеры нормативын үтәде. Дмитрий Ярчаллы спорт комплексында шөгыльләнә. Ул яңа җиңел атлетика манежында әзерлек уза. Ярышларга китәр алдыннан спортчы юл әзерлек өчен бик үк уңайлы түгел дип белдергән иде. Әмма күрәсең, бу җиңүгә комачау итмәгән. Салкынга алмашка бураннар килә. Инде иртәгә синоптиклар һава торышының үзгәрәчәген хәбәр итә. Гидрометцентрдан алынган мәгълүматларга караганда, инде бүген төнлә көчле буран чыгачак, күпләп кар яву көтелә. Җилнең тизлеге секундына 15-18 метрга кадәр җитәр дип фаразлана. Юлларда кар көртләре. Инспекторлар ерак юлга чыгудан тыелып торырга киңәш итә. Бүгенге менә шулар, без сезнең белән саубуллашабыз. Юлларда сак булыгыз, исән сау булыгыз.